Hayırlı gün, hürmetli jurnalistler. Karif Teatrı'nın Tau bitinde Sabantuy premiersine bağışlanan matbuat konferensiyasını başlayız. Qatnaşalarında bizning Россияның atqazangan artisti, Tatarстанның atqazangan sangat işliklisi, Karif Teatrı'nın baş rejissörü, әлеге spektaкльнең режиссеры Ринат Аюпов. Spektaklьнең соавторы Ринат Абянов. Татарстанның атқазанған артисты spektaкльнең пластика буенча режиссеры Артур Шайдуллин. Татарстанның атқазанған сәнгать эшлеклесе Муса Жәлісінде премия лауреаты spektaкльнең композиторы Илмира Галимова һәм әлеге театр артисты, анда төп рольне уйнаучы Муса Камалов. Сүзне Ринат Мирза Хәсәновичка бирәбез. Бу спектакль турында кыскача гына сөйләп бирегез әле. Тамашачы аның нәрсәсен, тамашачыга ул нәрсәсе белән кызыклы булачак һәм сез нәрсә әйтергә телисез бу спектакль белән? Зур рәхмәт. 11-12 июльдә Татарстандагы булган Сабантуйлар битте инде. Инде без күчәбез театраль Сабантуй. Ягъни премьера махсус безнең театр өчен, Кариев театры өчен 2 яшь автор пьеса эшләде. Ринат Абянов менә Рзилә ханым әйтте һәм икенчесе Илфак Хафизов. Илфак Хафизов килеп җитәргә тиеш иде. Махсус безнең театр өчен кирәк иде. Бөтен труппаны үз эченә алган шундый зур панорамный пьеса. Шуңа күрә бер генә автор җитешмәс дип мин Илфакны һәм Ринатны бу эшкә шулай торып йөкләдем. Нәтиҗәдә Илфак Хафизов күбрәк аның диалогларын театр эчендә артистларга җайлы булсын өчен, артистларның күңеленнән чыккан диалогларны эшләсә, Ринат Абянов әлбәттә үзенә хас булган тарихи пласка күп мөнәсәбәтләр бирде. Сабантуйның яшәеше, гореф-гадәтләр һәм аның үзенчәлекле шундый ирониясе бар, аның самоирониясе. Нәтиҗәдә алар бер-берсен тупландырып, менә шундый кызыклы пьеса килеп чыкты. Менә без Сабантуй дип әйтәбез. Сабантуйны һәрберебез белә. Һәрберебезнең авылындамы, шәһәрендә Сабантуйны күрәләр. Ләкин бу Сабантуй биткәч, икенче Сабантуй турында. Ягъни кешеләр бәйрәм, теге спойлер түгел инде, содержаниесен әйтмим. Кешеләрнең Сабантуй бәйрәме узгач, бар әле тормышның икенче ягы. Ягъни Сабантуй артында. Сабантуйдан соң нәрсә була? Кешеләр белән түгел, хайваннар, кош-кортлар белән. Менә шул турыда бик кызыклы гына шундый мәгънәле спектакль килеп чыгачак. Әйткәнемчә 11 июльдә бөтен труппа катнаша. Монда нәрсә күрсәтергә теләгән иде менә бу премьера, ни өчен кирәк бу? Ул беренчедән яхшы драматургия, 2 яшь кешенең менә шундый саулыгына пьесасы. Аннан соң безнең инде 37 еллык театрның матур труппасын бөтенләй белән күрсәтәсем килде, бөтенләй белән спектакльдә бөтен труппа катнаша. Яхшы сценография, кызыклы музыка һәм аның идеясе бик матур бу әсәрнең. Менә шундый. Рәхмәт. Ринат әфәнде, сез үзегез белән дә таныштырып узыгыз кыскача, зинһар, без сезне беләбезме, гомумән иҗатыгызны һәм бергә эшләү, ике соавторның бергә эшләүе ничек ул һәм ни өчен нәкъ менә сезгә мөрәҗәгать итте икән Ринат Мирза Хәсәнович? Рәхмәт бик зур. Беренчедән минем өчен ул зур горурлык шундый проектта катнашканга. Мин беренчедән шулай ук зур рәхмәт әйтергә телим Ринат әфәндегә, чөнки минем өчен ул әйтергә
Беренче яктан яңа тәҗрибә, икенчедән яңа тәҗрибә түгел. Чөнки мин инде күп еллар дини назаратта Мәскәүдә Равил хәзрәттә мәдәният департаментын башлык булып эшлим һәм дә без төрле мәдәнияткә бәйле проектларны үткәрәбез. Әмма дә ләкин театр ул инде үзгә дөнья. Һәм дә мин зур рәхмәтләрне белдерәм муфти Равил хәзрәткә, чөнки ул Ринат әфәнде белән мине таныштырды һәм дә мин шул театрга килеп, миндә йөрәгемдә шундый улы зур мәхәббәт, шул эшләрне, спектакльләрне карагачтан соң шундый мәхәббәт туды һәм дә мин Мәскәүдә театрын, Кариев театрының гастрольләрдә идем. Мәскәү тамашачылар бик зур дәрәҗәне, бәяне куйдылар шул театрның спектакльләренә. Һәм дә минем өчен ул зур шатлык, безнең дуслык дәвам итте һәм дә хәзер шул гастрольләрдән соң бер күрешкәч, Ринат әфәнде шул спектакльнең идеясын турында миңа сөйләде. Мин үзем тарихчы буларак һәр вакытта Сабантуй турында күп укыганым бар, катнашканым бар һәм дә минемчә безнең милләтебездә Сабантуйның төп мәгънәсе дип югалган дип һәр вакытта минем шундый фикерләр башымда иде. Ринат әфәндене ишеткәчтән соң мин үземнән ичемдә әйттем, ничек безнең фикерләр туры килде. Һәм дә шуннан соң шул минем фикерләр, әлбәттә беренчедән Ринат әфәнденең фикерләр, без Илфак әфәнде белән шул спектакльдә тырыштык күрсәтергә һәм дә иншалла Ходай берсә тамашачыларга җиткерергә. 22нче елда безнең рәисебез Рустам Нургали улы, ул Якутиядан кайткач интервьюда әйтте, безнең Сабантуй ул күбесенчә көйләр спорт фестивальгә әйләнә. Әмма дә ләкин безнең шул бәйрәмнең төп мәгънәсе югала бара. Шуңа күрә анарга үзгәчә карарга кирәк, яңадан заманча карарга кирәк һәм дә шул Сабантуй татарлар өчен ул бик мөһим бәйрәм, чөнки кайбер шәһәрләрдә, Татарстанда мәсәлән, ул шулай күренми, әмма әгәр без Россия күләмендә карасак, төрле җирләрдә, шәһәрләрдә булсын, Сабантуй ул минемчә бер генә шундый елга бер шундый зур бәйрәм, кайда кешеләр килеп үз милләтнең гореф-гадәтләрне күрә ала, катнаша ала һәм дә әгәр дә Сабантуйлар үтмиләр икән, кеше ел буе үз милләте белән бер нинди дә ара калмый. Шуңа күрә милләт ул әкрен-әкрен генә үз гореф-гадәтләрне оныта бара. Шуңа күрә минем шундый һәм минем зәмилләремнән шундый теләк бар, өмет бар, шул спектакльне карагачтан соң тамашачылар Сабантуйга үзгәчә карый алар. Шуңа күрә ул, наверное, такая сверхзадача безнең өчен. Һәм дә әлбәттә шул булган Сабантуйда сакланган гореф-гадәтләрне шулай шул гореф-гадәтләргә үзгәчә карарга. Чөнки һәр нәрсәнең, һәр әйбернең бар үз тарихы. Шуңа күрә кеше аннары килгәчтән соң Сабантуйга үзе дә һәм дә үз балаларына, оныкларына сөйлә ала, нигә икән шул гореф-гадәтләр безнең шундый милли бәйрәмдә сакланган дип. Шуңа күрә өметләнәм, ул булып чыгар. Рәхмәт. Илмир ханымга сорау. Илмира,
Менә Ренат әфәнде әйтеп узды. Хәзерге сабан туйлар нинди булырга тиеш? Сезнең күңелдәге сабан туй нинди ул чын сабан туй һәм ул безнең хәзер үткән сабан туй һәм сезнең күңелдәге сабан туй. Сез нинди сабан туй күрсәтергә тырыштыгыз менә шу музыка аша? Бик зур рәхмәт. Хәерле көннәр, хөрмәтле тамашачылар дип әйтим инде, коллегалар. Чыннан да безнең бу тәкъдим итәсе премьерабыз ул бөтен яклап та кызыклы булачак, чөнки монда инде Ренат Мирзахасанович менә шушы буыннарның элемтәсе өзелмәсен дип, менә шушы яшь буын тамашачысына шушы сабан туйның асылын, аның милли һәм гореф-гадәтләрен күрсәтеп, менә шушы сабый күңелендә ниндидер аңлатма билгесе буларак куябыз инде без бу эшебезне. Музыкага килгәндә, әлбәттә, композитор инде ул режиссерның куйган максаты белән эш итә. Һәм монда инде Ренат Мирзахасанович, әлбәттә, шушы ассызыклап үттек, фольклорның беренче урынга чыгуы. Һәм мин инде этномузыколог буларак, музыка белгече буларак, шулай ук белемем буенча 12 еллап экспедициядә йөрдем. Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел әдәбият һәм сәнгать институтында эшләгәндә һәм әлбәттә менә шунда җыелган фольклор материаллары бик байтак иде. Һәм менә шушы спектакль өчен менә фольклор үрнәкләренең бик сирәк яңгырый торган, ләкин алар шул хәтле үзенчәлекле жанр ягыннан дип әйтим инде, бию көйләре, такмаклар, шулай ук кодачалар җыры, шулай ук әйтергә кирәк, зилем көе менә Оренбург ягында яздырдым. Шул Оренбург ягында яздырган Александр районында, Сарыкташ районында, Шарлык районында күп кенә авылларында булдым һәм менә шушы безнең кызыклы гына тамчы там такмагында кертеп җибәрдек шушы әсәргә һәм аның тагын бер үзенчәлеге безнең бу спектакльдә тере тавышлы ансамбль белән башкарылачак әлеге җырлар һәм бу ансамбльне инде шушы ук музыкантыбыз Ильяс Шарипов инде җитәкли ул ансамбльне һәм алар тоташ шушы артистларыбыз әлеге фольклор җырларын үзләре уйнап, үзләре җырлап тәкъдим итәчәкләр. Бусы бер инде шунда үзенчәлеге бу спектакльнең һәм икенче үзенчәлеге Ренат Мирзахасанович инде шушы фольклор үрнәкләренә якын итеп оригиналь музыкада язарга кушты. Шуңа күрә минем тәкъдим иткән инде үземнең авторский әсәрләрем шушы фольклор үрнәкләренә якын булачак һәм алар да менә шушы тере ансамбль белән башкарылачак һәм әлбәттә оркестровка эшләгәндә дә мин шушы фольклор ансамблен күздә тотып эш иттем. Аннары тагын бер үзенчәлеген әйтеп үтәсем килә, менә экспедициядә йөргән вакытта бик күп кенә безнең профессионал композиторлар язган әсәрләребез халыкка кирип китә дә, алар фольклоризм аша халык җырына әйләнә. Менә мәсәлән, Салих Сәйдәшевнең Хуш авылым җыры ул солдат озату көенә әйләнеп бара һәм бик күп кенә авылларда мин ул җырны яздырам, бөтен әбиләр миңа әйтә, бу солдат озату җыры. Шуңа күрә менә бу спектакльдә дә мин Су юлы дигән җырны керттек без һәм бу Захид Хәбибуллинның Бормалы су җыры белән тәңгәл килгән җыр. Менә инде монда хәзер Захид абый шушы җырга нигезләнеп язганмы Бормалы суны. Яки бу Захид абыйдан ишетеп, инде татар халкы моны фольклоризм аша үз итеп шушлай киң таралганмы бу җыр. Һәм менә бу җырда бик үзенчәлекле итеп башкарылачак. Әлеге спектакльдә шуңа күрә яшь тамашачыларыбызны көтеп калабыз, кызыклы булачак. Чыннан да музыкаль әсәр килеп чыкты. Артур, без сезне бит инде күбрәк ниндидер заманча бию белән тәңгәлләштерәбез. Сез бу чиракта монда заманча биюләр күрәбезме, әллә пластика, сезнең пластикада әллә фольклор күрәбезме? Һәм бу сабан туйны сез ничек күз алдына китерәсез? Хәерле көннәр. Әлбәттә, бу спектакль үзенә карата шундый бер пласт, үзенчәлекле булачак. Монда безнең бөтен труппа катнаша Кариф театрының. Әйе, әлбәттә, мин инде шул заманча биюләр, заманча пластика юнәлгән. Әмма ләкин безнең монда нәрсә әйтәсем килә, монда безнең төп максат, әлбәттә, монда безнең биюләр
юк дип әйтергә дә була, бар дип тә әйтергә була. Чөнки безнең бөтен спектакль корылган ул пластикага. Һәм әлбәттә, бөтен труппа безнең әйтергә була спектакльнең башыннан ахырына кадәр сәхнәдә булачак һәм әлбәттә бу артистларны минем тарафтан төп максат бер организм иттереп күрсәтергә. Чөнки алар йорт хайваннары, алар бердәм һәм аларны менә ниндидер үзләренә, җәнлекләренә хас булган табигый пластика китерү, эзләнү булды. Минемчә, без дөрес юлдан барабыз. Хәзер инде безнең ничә атналық скелет булган иде, хәзер безнең инде ул скелет ит белән тулыландырыла бара. Һәм нәрсә әйтәсем килә, әлбәттә, кичкенә вакыттагы күргән Сабантуй ул икенчерәк бүгенге Сабантуйга караганда. Авылда ул бер төрле, шәһәрдә шул ук Сабантуй, ләкин аның сыйфаты икенчерәк. Һәм шушы Сабантуйның дөрес менә ул гырыф гадәтләрен күрсәтү, аның рухын күрсәтү пластик аша. Һәм инде җәнлекләр үзләре ничек күрә икән шул Сабантуйны менә шушы хәрәкәт аша, шул пространствода үзләре ничек тоталар, менә төп максат минем тарафтан шул. Тән аша, хәрәкәт аша күрсәтү. Бер генә бер өстәмәлем. Әлеге пьесада бар герой белән героиня, ләкин алар барыбер герой һәм герой булып бармыйлар, төп герой, катнашучылар, ул да булса ялгыз калган, сукбай йөргән тереклек ияләре. Бу хайваннар, сыерлар, мәчеләр, казлар, үрдәкләр, атлар, сыерлар, кәҗәләр, тәкәләр, сарыклар, булар барысы да үзләренең хуҗасыз калган тереклек. Бу чиракта менә артистларны бер сәхнәдә туплап ансамбльдә эшләү, ул зур, шундый зур көч таләп ителә. Бу чиракта миңа кирәк булды менә шундый тырыш һәм акыллы ярдәмчем. Минем Артур турында әйтәм инде. Ул үзе артиста буларак һәм пластиканы аңлауны, беренче пластиканы характерны тапшырыр өчен аңа артист сыйфаты бар. Шуңа күрә алар ансамбльдә бергә яши алдылар, бер сулышта, һәм килеп чыкты. Шундый күмәк күренештәге хайваннар, кошкортлар төп геройларга әверелделәр. Менә монда Артурның көче бик зур булды, аларны тупларга. Ягъни кирәк иде. Кеше дә түгел алар, хайваннар да түгел. Ягъни шундый максат куелды Артурга. Артист шушы персонажны ничек күрә, һәм аның белән ничек идарә итә. Кинәт кенә егылып теге психиканы шулай иттереп, теге сарыкларга да егылып төшмәскә шундый теге патологияга, һәм кинәт кенә әйтик кешегә дә үрелергә, менә шул урталыкны, балансын саклар өчен Артур минем зур ярдәмчем булды. Баланс. Кайда артист, кайда персонаж. Менә шушы балансны сакларга Артурга бик күп эшләргә туры килде. Рәхмәт, бик зур. Биредә Муса Камалов та утыра, минем яраткан артистларымның берсе. Муса, сез бит инде көрәшче дә, әйеме? Беренче сорау, бу ел ничә тәкә ашадыгыз? Һәм бу спектакль турында да. Барыгызга да хәерле көннәр. Ничә тәкә ашадык дигәндә, быел инде мин тәкә ашамаска булдым. Ни өчен дигәндә, чөнки мин үземне тәкә урынына быел куеп карадым. Бу инде беренчедән, чөнки бу спектакльдә мин тәкә ролен уйныйм һәм инде гомумән уйлаганым юк иде минем. Без бит инде менә көрәшчеләр, инде бәләкәйдән көрәшәбез, шулай бит инде. Бәләкәйдән өчәшәр көненә Сабантуйларына барайык, шулай бит инде. Һәм ансын соңрак әйтеп китәм. Хәзерге элеккеге Сабантуй, хәзерге Сабантуйдан аерылып тора, менә шунысын мин сиздем. Һәм инде
нәрсә әйтәсем килә, элек аның турында уйламыйм бит. Менә Ренат әфәнде әйтеп китте, ул инде безнең өчен үзенә күрә Сабантуй көрәшчеләр өчен ул спорт инде. Ул инде безгә иң беренче чиратта бәлки ул дөрес төрдә, иң беренче көрәш турында уйлыйсың, бәйрәм турында уйламыйсың, бәйрәм асыл турында уйламыйсың. Инде менә быел ниһаять менә шушы тау битендә Сабантуй спектакле куелгач, мин бераз уйлана башладым. Әле моңа кадәр дөресен әйткәндә уйлаганым юк иде, әйме. Инде менә бу спектакльнең пьесасын, әйме, менә гореф-гадәтләрнең каян килгәнен, һәрбер уенның каян чыкканын укып чыккач, мин бераз уйлана башладым да, һәм инде быел әзрәк амплуамны көрәшчедән алып баручыга әйләндердем. Сабантуйларда, әйме. Һәм инде Сабантуйга нәрсә әйтәсем килә, бер яктан үземә менә шунысы кызык булды, тагын шуны әйтеп китәсем килә. Әле үземдә шундый берәр хайван ролендә, ләки тәкә ролендә уйнаганым юк бит инде, әйме. Һәм инде бу минем өчен шундый бер тәҗрибә дә булып тора. Әйтергә кирәк, үзенчәлекле хайван ролендә үзеңне бигрәк тә тәкә ролендә тоеп каравы, әйме, үзеңне мәйдан буенча күтәреп чапсыннар әле, әйме, тәкәнең хис кичерешләрен, әйме, ничек әйтеп бирергә мин белмим. Ләкин инде миңа калса, бу безнең спектаклебез буенча тәкәнең шатлыгы эченә сыймыйдыр инде аның. Әйме. Шуны әйтәсем килә. Инде менә Сабантуйларга келгәндә быел дөрестән дә көрәшмәдем. Әйме, чөнки андый возможность дип әйтик инде, әйме, булып чыкмады быел. Ләкин быел менә бер 2 ел Сабантуйларга йөрмәгән идем. Быел Сабантуйның үзендә булырга туры килде, көрәшмәдем. Ләкин шуны әйтәсем килә, дөрестән дә менә гореф-гадәтләребез, безнең Сабантуйның яме, асылы чынлыкта югалып бара. Елдан-ел менә карап торам Сабантуйларда. Кеше саны әкертен генә кими бара. Кеше инде менә карап торам, элеккеге заманда инде менә әйтәм бит, Сабантуйларда йөри, шыгрым тулы халык була иде, әйме, халык килә иде, күрешә иде. Бәлки шуның өчен дә авыл җирлегенә кайтканнардыр инде, әйме. Быел бәлки миңа гына шулай туры килгәндер, кеше гомумән аз. Сабантуйны инде ул әкертен генә, ул бит инде безнең татар халкыбызның иң матур, иң милли бәйрәмнәребезнең берсе, ләкин халык инде анардан нишләптер читләшә, бәлки кирәк дип тапмыйдыр инде ул аны күрәсең. Шуңа күрә инде менә бу спектаклебездә шуның турында киредән шушы бәйрәмне яңадан асылын кайтарып, әйме, һәм инде менә халык кайчан кирәк икән Сабантуй, бу бит инде безнең спектакльдә куела, шулай бит инде ел дәверендә. Аннан соң күрсәтеләчәк. Кайчан кирәк белә җәй көне генә түгел. Менә анда 8-9 июнь көнне, әйме, ел дәверендә кайчан Сабантуй кирәк икән? Менә рәхим итегез. Ел буе килеп Сабантуй хисе белән кайтып китә аласыз шушы спектакльдән диясем килә. Әйме, безнең театрда һәм инде менә фикеремне дәвам итеп, кеше саны әзәя, асылы югала, һәм менә бу спектакль аша шушы гореф-гадәтләр кире кайтарып, һәм шулай ук әле тагын бер авыл хуҗалыгында менә хәзерге заманда авылда да бит инде яшьләребез китеп бара, шулай бит инде, әйме. Менә мин үзем дә беләм, әби-бабайларыбыз шулай ук һәр кош-кортлар да тотмый башладылар, әйме. Әкертен генә сыер сарыклары да бетә. Һәм инде әкертен генә барыбыз да шәһәргә таба тартылабыз. Һәм инде менә бу спектакльдә әле тагын шушы теманы да миңа калса без эләктерергә тырыштык. Теге Рузилә ханым, менә мондай не китмәсен иде, шундый сораулар туа. Менә элек, то есть безнең спектакль шулай түгел микән? Элек Сабантуй булай булган, без хәзер менә булай күрер идек. Спектакль, пьеса ул турыда түгел. Әйткәнемчә, Сабантуйдан соң икенче тормыш башлана. Ягъни Сабантуй, кешеләр үткәргән Сабантуй хайваннарга, кош-кортларга яшәргә икенче сулыш бирә. Һәм бу чиракта хайваннар, алар кешеләр эшләгән әйтик гөнаһларга җавап бирә алмыйлар. Алар бу Сабантуйны ничек күрәләр? Шулай итеп үзләренчә репризалар аркылы, уеннар аркылы кешеләргә якынайыр өчен, ягъни кешеләрнең кулына яңадан кайтыр өчен, кешеләргә ошар өчен, менә элеккеге югалган менә пьесаның бик матур эшләде әйткәнемчә Ринат. Табигать белән кешеләр арасындагы үзелгән менә шушы бауны яңадан берләштерер өчен кош-кортлар, хайваннар шушы Сабантуйны бергәләшеп оештыралар, бергәләшеп. Ягъни икенче тормыш башлана. Теге монда безнең төп максатта фольклорда, этнография, уен, көлке, башка бер төп әйбер түгел, әйткәнемчә, Сабантуйдан соң икенче тормыш турында теге бәйләнүчеләргә дип әйтәм инде мин, теге нишләп Сораулар бармы?
Аха. Декс. أي ممكن. Спасибо. Первый возрастной цензор 6+. Но спектакль такой универсальный для семейного просмотра, так как дети, которые еще не посетили, например, каких-то в своей жизни, они увидят через спектакль, что есть такой праздник татарский, и он очень такой особенный, и у них обязательно возникнут некие вопросы, да, и здесь обязательно нужен тот человек, который с этим ребенком пришел, и это может быть папа, мама, брат, сестра. У этих людей, скажем, постарше, есть тоже свой сабантуй, и они могут рассказать, раскодировать какие-то, например, традиции, ритуалы, которые есть внутри спектакля. То есть это такой семейный спектакль, но все равно мы обозначили 6+, для того, чтобы была такой масштабность этого мероприятия. Это очень важный момент. Второй, это люди уходят, что они примут, да, это большая энергия от того праздника, которым они увидели не человеческий праздник, да, а увидели праздник, в котором участвуют животные. И они по-другому относятся к этому празднику, ритуалу. И исходящая от них энергия вот этого животных, потому что мы все любим животных. То есть каждый ребенок или взрослый человек, они всегда имеют отношение к животному миру. Там псиманда, этме, анда, отларма. То есть, и поэтому первое всего, это восхищение этим праздником. Второе, это ответственность людей к животным, да, в которые они, например, приучили, наверное, когда-то или имеют какое-то отношение в возрасте. И такой позитив, музыкальный позитив, это радость для глаза в костюмном ряде. Так Юлия Кораблева сделала так прекрасно, что эти животные не только животные, но и плюс человек, и то есть костюмы как бы эти животные переняли какие-то повадки, атрибутику, какие-то знаки от своих хозяев, и получился вот очень красочный такой костюм. Вот позитив, познание, что такое татарский сабантуй, и энергетика – это отношение к природе, к животным. Да? Вот, мне кажется, вот такое отношение больше всего они получат зрители. Если позволите, тогда ничья фикр. Наверное, и сама аудитория этого спектакля, она более широкая, потому что сам Сабантуй, во-первых, он вышел, наверное, вот у нас в России, особенно в крупных городах, за пределы татарского мира. О Сабантуе знают представители многих народов. Во многих городах Сабантуй – это один из самых массовых праздников, проходящих в череде мероприятий городских. Поэтому Сабантуй будет, эта тематика будет близка многим. Во-вторых, много схожих национальных праздников встречается у народов Урала-Поволжья. Чуваши, например, которые празднуют Акатуй. Для них тоже подобные мероприятия масштабные тоже будут это интересно и понятно. И, наверное, вот мы говорим о символах. Вот
одним из таких ярких символов является баран, который дарили Батыру Сабантуя. Это же тоже очень глубинные смыслы. Во-первых, эти смыслы, они уходят в седую старину. Мы сами прекрасно знаем историю, связанную с Авраамом, когда баран, агнец Божий, был дан ему взамен заклания своего сына Исмаила. Символ барана, он встречается не только у татар как таковых. Если мы возьмем, например, мордву каратаев, которые живут в Камско-Устинском районе, там у них летом проходит праздник, где они также прибегают к тому, что в религиозных практиках привлекают барана, и потом в дальнейшем есть целые традиции, связанные с ним. Бисермяне, удмурты, у которых тоже праздник, так называется, курбан, по сути. И вот эти все символы, они будут узнаваемы и не только татарами. Поэтому этот спектакль призван быть интересным для широкого круга зрителей. И, конечно, наверное, вот лично для меня, почему-то, я не знаю почему, ярким воспоминанием Сабантуя, ну, может быть, я не так часто, к своему стыду и сожалению, посещал Сабантуя, но Барыбер, у меня из таких вот воспоминаний Сабантуя является такой большой дракон, это как батут, или как, на котором дети катаются, и который вот в конце Сабантуя сдувается так. И вот почему-то, когда вот я возвращался с Сабантуя, у меня флешбэк такой вот, сдувающийся большой вот этот вот дракон. А хотелось бы, чтобы после этого спектакля у зрителей именно остались такие яркие образы, и когда они придут в следующий раз на Сабантуй, чтобы они не повторяли мои ошибки, а видели вот всю красоту, все смыслы, которые заложены вот в этих традициях, чтобы у них в их детских воспоминаниях или у взрослых, как воспоминания о детстве, были яркие полотенца, там красивые животные, люди, которые олицетворяют собой и красоту, и доблесть нашего народа. Поэтому вот именно эти яркие символы и позволят им в дальнейшем, в будущем, живя в многонациональных городах, ощущать свою сопричастность к древней богатой культуре нашего народа. Вопрос. Тоже к вам можно будет задать. Вот, как вы знаете, за границей проживает очень много мусульман, татар, башкир. Вот. И вы планируете гастроли за границу, например, в Турцию, потому что там очень большая диаспора татар. В этом году там проводился масштабный Сабантуй, Курбан-Байрам. И я думаю, что им бы тоже было интересно, вот если бы гастролем вы туда поехали. Здесь мне нужно отвечать больше всего. То есть сначала, конечно, чтобы этот продукт увидел наша административная часть, то есть дирекция. То есть я думаю, очень широкое, масштабное будущее этого спектакля, как «Окшашаклар кыбык», потому что это мы говорим про людей, про праздник, и в данном случае будет большая востребованность и зрителей в России, и за рубежом, потому что мы так декорацию сделали, что Сабантуй в горизонте вот тюльпан, біздің символы, орнаментарный, шулай неден тұра, такой небольшой конструкции. Құлға 6, на котором вот эти полотенца, красивые полотенца. И около 35 актеров в классных костюмах. То есть как такого конструктивной декорации нету, и этот спектакль можно взять и вести по России и за рубежом, вот так сделать такой просветительный момент, просветительный вот такой экскурсию. Но это зависит, когда нашим по финансам, по политике, я думаю, будет большой такой репертуарный такой выезда, гастроли, они будут. Ну, хорошо, чтобы вот, Артур, чтобы это количественность не сокращать. Начинается, когда начинаем на гастроли,
35 артистов, это так много, как этот, и этот, гостиничный и так далее, и автобус, или перелеты большие. Вот если принимающая сторона возьмется, чтобы 35 артистов всю труппу, если принять, тогда это Сабантуй как спектакль получится, и этот Сабантуй спектакль увидит везде. Но это следующая политика нашего директора нынешнего, возможно, будет очень интересной гастроли. Алла берсин. Гафу итегез. Я хочу выразить вот благодарность Министерству культуры Татарстан и фонду Софьи Губайдуллиной, которые помогли осуществить вот этот спектакль 2400 тысяч рублей, 2 миллиона 400 тысяч. Видишь, как даже я путаюсь. Это большая сумма для театра. 2 миллиона 400 тысяч. Это декорации, костюмы, это гонорарная часть, это технические моменты. Вот для нас это очень большая сумма. И Министерство культуры, вот фонд Софьи Губайдуллиной помогли нам реализовать этот проект. Бармы сұраулар? Сұрау жіберге жинайды істеп болмаса? Башқа сұраулар жоқ ма не? Сұрауым бар, исәмсіз Татар форум зелеме бракшына менә спектакль әзерләгәндә фольклорчылар, белгечләр белән бәлки киңәшергә туры килгәндер. Бәлки өстәмә материаллар калгансыздыр фольклор буенча шулар турында. Менә мин тагын кабатлап әйтәсем килә. Спектакль тау битендә Сабантуй дип аталса да, ул күбрәк башка кыйммәтләргә мөрәҗәгать итәбез. Монда мәхәббәт, гореф-гадәтләр, шуңа күрә сценарийда мин 2 кешегә бирдем, кабатланып әйтәм инде. Үземә шәхсән бу әйберләр кирәк иде. Мин укыдым, хатын мине ташып торды китапханәдән. Бу ничек элек Сабантуйлар узган төрле аклы-каралы фотографиялар, менә борынгы аларны өйрәндем. Алар шул кадәр тупландылар, һәм мин шаккаттым, нинди безнең байлыгыбыз бар, һәм ул без байлыгыбыз белән бик теге тырышып, актив кулланмыйбыз. Һәм кирәк иде ниндидер синтетический теге сәнгать әсәре бу байлыкны менә спектакль аркылы күрсәтергә. Һәм аның каядыр бер мин укыган, мин танышкан материалның бер 35-40% кергәндер. Ул да булса минем артистларга сөйләмем буенча, аңлатуым буенча, ритуалларны аңлатуым буенча. Күбрәк әйткәнемчә бу мәхәббәт тарихы да, экология турында да бу, экология души, экология чистоты, табигать алдында булган шушындай җаваплылык турында. Менә шундый зур панорамный эш булды инде бу, менә зур панорамный эш булды. Тагын сұраулар бармы? Сұраулар, тәгъдә минем сұрау. Менә ташланган хайваннар дидегез. Миңа хәзер бременский музыканты бераз бу сезне күпме дәрәҗә рухландырдымы әллә бу әсәр? Тем более яңартылган да иде. Мин бременский музыкант мультфильм караган идем кайчандыр, аны мультфильмы бар. Менә яңа чыккан фильмын карый алмадым хәзерге вакытка кадәр. Һәм махсус карамыйм, егылып төшмәскә, шул юнәлешкә. Улым Нурлан да әйтеп тора инде, кайчан карыйбыз. Инде хәзер төшеп тә бетте репертуардан, бу кино репертуардан. Ну, карарга була. Шашлык юк. Безнең үзебезнең Кариев музыкантлары, анда бременский музыкантлар, бернинди теге шашлык юк. Муса, хотя бы син җырлаталардыр бит инде. Тәкә җырлыймы? Бу спектакльдә җыр дигәннән монда ничегрәк нинди нәтиҗәгә килдек? Монда көрәшәсе бар. Сойларга кирәк иде. Яисә көрәшәсең, яисә җырлыйсың.
Мен инде көрәш алмагач сабан туйларда сайладым көрәшне. Шуңа күрә бу спектакльдә мин бөтен масса белән бергә генә җырлыйм, аерым теге көрәшкәннән соң җырларга хәл калмас дип уйладым. Монда җыр өлешен, хор өлешен әлбәттә труппа үзенә тартып алды. Мусага күбрәк шушы тәкә. Ләкин ничек кенә булмасын, Муса җырчы, аннан җыр бәреп чыкты барыбер. Менә аның бер үзенең бер каяндыр запас җыры бар иде. Бу Эльмира моңа ничек карар белмим. Теге үзен ялгыз ташлап калгач, мөгри, җылап бетә, аннан соң җырга күчә, рәхәт була, җырдан соң җыклап китә. Менә каян бу актерның үзе тапкан әйбере. Тормыштагы кебек инде, тормыштан алынган. Шуңа күрә табигый. Башка сораулар булмаса тамамлыйбыз. Кореев театрын кичәге алтын битлек белән котлыйбыз. Соңгысы булмасын. Көткән идегезме бу премияны булыр дип өмет бар идеме? Көткән идек. Любой форматта көткән идек, чөнки безнең театрның эше бик зур булды. Менә бу көткән идек. Аннан соң минем бер шундый алтын битлек алу хиссе ул материальный минем бар иде. Чөнки менә моннан 4 ел элек безнең театрда Батулла малае Нурбек Батуллин эшләгән, без бергә башладык. Без спектакльләр бик күп куйдык. Һәм шушы бездә эшләгән чорда ул алтын битлек алды. Һәм мин аның өчен шатланганы белсәгез иде, Нурбек өчен. Һәм ул безнең театрга биргән кебек булды ул менә бу алтын битлек хиссе, шушындый бәхет. Мин Нурбек өчен һәм театр өчен бу безнең театрга биргән кебек булды инде. Менә хәзер миңа калса бу безнең икенче алтын битлек. Без бик шатланабыз. Аллага шөкер, бу кемдер урысча әйтеп алган иде, Бог Троицу любит, бәлкем өченче битлектә булыр, кем белә. Шулай булсын. Ярар, тамамлыйбыз пресс-конференцияны. Уңышлар. Мин, Розилия ханым, сезгә зур рәхмәт әйтәсем килә. Сезне күрәм, мин бу сезнең өчен дебют булдымы икән, мин әйтә алмыйм. Ал барган булдыр, ләкин мин режиссер буларак сезгә бу дебютыгызга ишле куям. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт.